Әссәләмү алейкум. Бу мәчетме? Вә алейкум сәлам. Әйе, мәчет. Миңа хәзрәт кирәк иде. Әйе, апа, тыңлыйм сезне. Балам, минем яшем дә бар инде, бөтенесен бетереп, белеп тә бетерә алмыйм. Берничә соравым бар иде сезгә. Әйе, апа, бирегез сорауларны, бирегез. Быел ураза тота алмыйм шул. Авыртып та торам, операциядән соң кәефем дә юк. Әйе, апа. Миңа нишләргә соң, хәзрәт? Әгәр дә инде сез, мәсәлән, ураза тота алмыйсыз икән, авыру сәбәпле, фидия садакасын түли аласыз. Аның күләме 200 сум, Диния нәзарәт тарафыннан билгеләнде. Балам, быел мәчеттә тәравих намазлар укыламы соң? Апа, билгеле бит инде, менә бу чир таралу сәбәпле, мәчеттә намазлар укылмый, өйдә генә укыйбыз намазларны. Ярар, ярар, хәзрәт, аңладым. Җитәкчеләрнең сүзләрен тыңларга кирәк инде. Ансы бар, ансы бар, ул, чөнки чин дип әйтәләр. Уза торган булсын авырулар. Амин, апа, шулай булсын. Балам, менә бу фидия дигәннәрен кая бирәсе була? Мәчеткә китерергәме соң? Менә, апа, безнең Ярдәм мәчетендә мохтаҗларны ашату, зәгыйфьләрне, күрмәүчеләрне һәм ураза тотучыларны, бүгенге көндә инде безнең Тормыш юлы акция, әлбәттә инде, бара һәм инде аны анда катнашып була, шушы фидия, фитра, зәкят садакаларын җибәреп була. Хәзер мин сезгә номерны әйтәм. Шушы номер аша акчаны күчереп була. Әйдәгез, мин сезгә номерны әйтәм, сез инде язып куегыз. Язам, язам. Әйтегез номерны. 8 960 0 048 07 78. Апа, кабатлыйм. Кабатлагыз әле. 8 960 048 048 07 78. 78. Шушы телефон номерын акча сез инде күчерә аласыз. Анда инде чыга исем, Исмәгыйлев Илһам Фәтхирахман улы. Чын мохтаҗларга китәме? Әлбәттә инде мохтаҗларга китә. Сез инде үзегез күрә аласыз, Ярдәм сайтына кереп һәм шушы мохтаҗларның рәхмәт сүзләрен ишетеп, әлбәттә инде рухи ризык һәм инде Аллаһ Тәгаләдән ризалык ала аласыз. Эй, балам, бик изге эшләр белән шөгыльләнәсез шул. Аллаһ Тәгалә разый булсын шушындый зур эшләрегездән. Менә бу минем балам кайткач кич белән шушы үзебезнең ниятләгән садакаларыбызны шушы карталарга акча җибәрербез, иншалла, Аллага бирса биргән булса. Амин, кабул булсын, риза булсын. Сау булыгыз, уңышлар сезгә, авырмагыз. Әссәләмү алейкум.